Бүгін шықтым Азербайжан халқының ауыр күнінде, аның үшін ауыр күнінде аңа Аллаға тілектестік білдірге. Белгілі ки 1992 жылының Қарабақ соғышы вақытында Армения хәрби хезмәткәрләре Хаджала шәһәренә басым ясадылар да, һәм дә анда геноцид ясадылар, Азербайжан халкының геноцид ясадылар. 613 кеше үтерелде. Без әлбәттә бу көнне онытырга хакыбыз юк, һәм дә Азербайжан халкына, безнең тугандаш халкыбызга, татарларга якын халыкка теләктәшлек белдерергә тиешбез. Бөтен дөньяда бүген көндә Хаджала геноциды көне уңаеннан төрле чаралар үткәрә. Казанда татарлар да моннан читкә калырга тиеш түгел дип саныйм. 92 елда өзегіз білесіз, Нагорный Карабахта шушы бик күп мусульман кешесе үтерелде. Арменияның гаскәрләре кіріп, шушы көнне инде без Азербайжан халкы белән бергә булуыбызны һәм аларның шушы кайгыларын уртаклашуыбызны һәм дуа кылырга чыктык. Аллах сиңа мөрәҗәгать итәбез. 92 елда шәһид киткән балаларның Хаджала шәһәрендәге балаларның, бабайларның, атыннарның, һәрбер бәндәләрнең, мусульман бәндәләрнең, я Раббым Аллах, рухларын шат кыл, ахыр урман җәннәтләрдә кыл. Раббым Аллах, шушындый сугышларны бүтән булдырма. Үз җирләрендә шушы Азербайжан халкы, башка халыклар исән имин, Раббым Аллах, үзеңә гыйбадәт кылып, үз хаклары белән, хукуклары белән яшәгән насыйп әйлә. Андый шушындый афәтләрдән безләрне имин кыл. Без алар белән, Раббым Аллах, шушы безнең халыкларыбызны берләштер, бергә кыл. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين آمين. الله أكبر وعزة